Хәерле көн, укучылар. Бүген без Габдулла Тукайның иҗатын үтәчәкбез. Утырыгыз. Мастер, гангстер. Йо-йо-йо, Казан 2015. Киттек. Минем исемем Илхам, я сам түгел хам. Мин гангстер, микрофонның мастер. Минем турында скоро снимут блокбастер. Татар телем, oh shit man, goddamn. Минем рэп атакует КЗС, ЕКБ, СПБ, хам үзеңнең. Сәлам дустым, ничек язып буламы? Туктале, дядя, син кем? Мин Тукай энем. Миңа ошый Тупак, Snoop Dogg, Kanye West. А син үзең каян, East Coast яки West? Тыңла, бак күземә, нигә мондый йокымсырау синең күзеңдә? Йөзеңдә, әйе, йөзеңдә татар теле дәресеннән нәфрәт сизелә. Әллә инде энем укуыңны ташладыңмы? Әллә инде телеңне оныта башладыңмы? Уятырга теләп нидер җырлыйм, укыйм, никтер күзең иленгән, сине баскан йокы. Күрәм, беләм, сизәм, сиңа ошый рэп, хип-хоп, мьюзик, дабстеп һәм трэп. Син җүләрме? Сәкәргә керәсең, аңламасаң әйткәнемне сүзлектән эзләрсең. Укы шәкер күбрәк, аңларсың бары, мәгърифәт нуры ачар сиңа ялганы. Кабатлыйм, Тукай түгел мәгърифәт, башка шагыйрь әдипләргә бай безнең милләт. Татар шагыйрь диюгә Тукай диясен, Җәлил Туфан Кәримнәр кая белмәсен. Кыскасы, сөй халкының дөньясын, безнең яшәгән тормыш үкенечкә калмасын. И туган тел, и матур тел, әткәнмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. И туган тел, и матур тел, әткәнмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. 26 апрель, Казан, Бауман урамы. Мин татарча сөйләшәм, кушыл безнең агымга. Барыгызны үземнең туган көнемдә көтеп калам.